Ушы көндәрдә Күгәрсен районы Төйенбәт авылында Башкортостандың халык язучысы Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Зәйнәп Абдулла кызы Биишева исемендәге район әдәби премиясын тапшыру сараһы булып үтте. Изге юла буенча сара әдибәнең туган авылында урынлашкан йорт музее алдындагы бюсына сәскәләр халудан башланды. Артабан кунактар музей тормышы белән якындан таныштылар. Тантаналы өлеше бинаның тамашалар залында үтте. Быел якташыбызның исемен йөрткән абруйлы премия бирелә башлауга 22 ел тулды. Ошо аралыкта Зәйнәп апайның юлын дәвам итүсе киң карашлы, кыю фикерле, улы әһәмияткә ия эштәр башкарган, туган иле, милләте өчен янып яшәгән 58 шәхесебез абруйлы исемгә лаек булды. Күгәрсен ерінің данлыклы ул һәм кызлары арасында Зәйнәп Абдулла кызы Биишева айрым урын алып тора. Ул үз иленең тогры патриоты, гомере каһарманлык өлгеһе һәм яшь буын өчен аерылса фәһемле. Якташыбыз үзенең үлемһез әсәрләре менән туган төяген бөтә республикага, илгә һәм дөньяга танытты. Яңы лауреаттар рәтенә Муразым гәзите хәбәрсеһе, яшь шагыйрә Айгөл Аеткулова, Мурак балалар иҗады үзәгенең өстәмә белем бирү педагогы язучы Тәлгать Ишемгулов һәм республиканың волонтерлар хәрәкәте һәм яшьтәр башлангычларын хуплау үзәге итәкчесе Илшат Биккулов исемнәре кушылды. Зәйнәп Биишева премия лауреаты булуына бик шатман. Чөнки мен ошо ауылда үзем бәләкәй сақтан туып үстем. Атайым әсәйемнең авылы, атайымның төяге. Шуңа күрә инде ошо авылда ошондай награда алуыма мен бик шатман. Минең өчен ул иң югары награда. Авылдаштарның, якташтарның һинең эшеңне баһалау белеү. Зәйнәп Биишева өчен без горурланып тордык һәр вакытта ла. Менә без башкаларда укыган сакта ла, онда эшләгән сакта ла мин һәр вакыт һөйли торганым. Зәйнәп Биишева, Суфиян Суфи Хазиевич, мен картайым Советтар Союзы герое. Шаһит Худайбердин безнең якташтар шундай күренекле шәхестәр безнең райондан сыкканнар. Мин уларның авылында туып үскәнмен дип гел горурлана торганым. Һәм иншалар язганда ла, китап язганда ла мин һәр вакыт уларда әйтеп үттем. Шуңа ошо премия өчен мин шатмын. Якташтарыма, тугандарыма, авылдаштарыма исәнлек, һаулык телим. Һәр лауреат үзенең эш юлында әдибәнең исемен, уның иҗадын мәңгеләштерүгә тус өлеш индергән дип әйтһәк, хата булмас. Тәлгать Галиян улы Зәйнәп Биишева менән очрашуларын бүгенгеләй хәтерләй. Халык язучысы биргән кәңәштәр иҗат юлыма яңы үзгәрештәр индерде ди язучы. Булган бик шатман. Менә менің ижадымда хөрмәт иткәс, ихтирам иткәс, безнең районыбызга, безнең район халкыга, администрацияга бик зур рәхмәт дип әйтәм инде. Ну, инде хәзер килә ижадыма инде хатнаклы, халык кына булган, хат калган без булыр, хат китаптарым әле алда. Мен шул Зәйнәп апайды күрдем, үзем күрдем, аның менән хат һөйләшеп торган көндәре булды. Оның менән дә һөйләшеп, аның именно менә шул хат халыксан, хат нисек язарга, хат нисек менә халыкка ниндәй файда хат килтерү, аның шул нәвет инде хат ниндәй максатты, ул миңа вис өйрәткән.
кешеһе өсөн бая әйтеүемсә бит инде баһаның зуры ла бәләкәй лә юк. Был премияга лайык булуыма мин нисек шатмын. Чөнки ошо премияга бит премияның тәүге тапшырыла башлаган вакыттарда безнең остазларыбыз Рәшит Шәкүр, Мәрьям Буракаевалар бит инде Иреккенә Булатовтар, Рәмил Янбәктәр лайык булды. Һәм уларның иҗады менән безнең иҗадыбыз бер катардан тең куелган икән. Бу безнең өчен бик зур олы баһа һәм артабанда ошо яһәттән матур итеп эшләр өчен, иҗади яһәттән эшләр өчен бер этәргес көс булып торалар дип уйлыйм. Тантана Курай моңы халык йырдары менән хугарылып барды. Яшы карты күрешүгә шатлана уйнап көлеп, яшы карты күрешүгә шатлана уйнап көлеп.